Дина Тукай өлімі археологиясы һәм яңа бистә. Әлеге әзірлейбіз. Исәнмесез, хәерле кич. Килүгез һәм кызыксынуыгыз өчен рәхмәт. Хәзер 5 минут флешкада презентацияны ачам һәм башлыйбыз. Беренчедән әйтәсем килә, мин тарихчы, Казан университетында аспирантурада укыйм һәм минем фәнни тикшерү темасы бу Габдулла Тукайның татар халкының хәтерендә образы. Нәрсә миңа кызык, Габдулла Тукайга багышлап һәйкәлләр ачу, аның кабере янында яки аның юбилейларга һәр ел саен аның үлеменә яки тууына багышлап кеше җыелышып, нәрсә турында сөйләшәләр, нәрсәгә җыелалар дип, менә шул сораулар мине кызыксындыра. Һәм бүген нәрсә турында сөйләрмен, бу Габдулла Тукайның үлүе нинди реакция булды, җәмгыять реакциясе һәм яңа татар бистәнең зиратында кабере турында нинди үзгәрешләр кичергән һәм нинди практикалар ул кабер янында узган. Билгеле инде, Габдулла Тукай яңа татар бистәдә булган. Кечкенә вакытта, кечкенә Апуш Казанга беренче тапкыр килгәч, аны Мөхәммәд Вәли абый һәм Газизә апа яңа татар бистәдә яшәүче эшчеләр үз гаиләгә алалар һәм күпмедер монда яши, аннары алар авырып китәләр һәм кечкенә Апушны кире авылга кайтаралар. Аннары Каргай вакытлары Җаекка, Уральскийга, Җаек шәһәренә китә һәм аннары Казанга яңадан кайтып, яңа татар бистәсенә тагын бер тапкыр кайта Габдулла Тукай. Монда Фатих Әмирханов өйләрендә кунакта була. Ибрахим Нуруллин бу Тукай турында язган, китап язган кеше уйлавынча, Габдулла Тукаев Әмирханов өйләрендә булырга яратмаган дип, чөнки монда кызлар бик күп җыелган. Без беләбез инде, Тукай образында шул кызлардан качу, оялу бер сыйфаты бар иде дип, һәм Ибрахим Нуруллин монда йөргә яратмаган ди Тукайны. Тагын бер бар иде, Дулат Али өендә җыелышларда катнашты Габдулла Тукай, шулай Хөсән Имашев белән дә танышкан. Менә бу Габдулла Тукай эзләре яңа татар бистәдә әйтеп була һәм инде соңгы юлга озатканда Тукайны монда яңа татар бистәдә зиратта җирләгәннәр. Билгеле инде 2 апрельдә 1913 елда Габдулла Тукай вафат була. Туберкулез белән бик озак авырып, Клячки хастаханәсендә үлә 2 апрельдә. Әмма үлү алдыннан фотографны чакыралар аның дуслары һәм фотокарточкага соңгы фотокарточкаларны ясыйлар. Шулай ук шагыйрь үлгәч, посмертная маска дигән әйберне татарда очрамаган бер практика. Посмертная маска ясыйлар Габдулла Тукай үлгәч һәм бу минемчә Тукайны зурлау өчен эшләгән бер әйбер була.
Һәм 4 апрельдә инде Габдулла Тукайны соңгы юлга озаталар. Клячки хастаханәсеннән чыгып зиратка озаталар һәм башта беренче тукталыш бу хәзерге Нурулла мәчете янында, Пешен базары янында булган. Менә бу тукталышта инде фото төшергәннәр. Бу мәчет ягыннан фото. Бәлки бу илне таныйсыздыр. Визовый центр хәзер анда урнашылган. Аннары Татарстан урамына борылып, Тукай урамында барып, Юнусов мәйданына киләләр. Монда җаназа намазын укыйлар. Кем укый? Фатих Амирханның әтисе Мөхәммәд Зариф. Бүген аның турында сөйләгәннәр инде Иске Таш мәчетендә мулла булган. Аннары инде зиратка юл тоталар. Һәм менә Тукайның юбилейлыга шундый фото тапканнар. Шагыйрь Тукай җаназасы Новостройкада дип язылган. Бу Сәйдәшев урамында ясалган бер фото Яңа Татар бистәдә. Менә һәм тагын бер фото бар. Бу язылган зиратта. Тукайны күмү зиратта фото ясалган дип язылган иде. Һәм Тукай үлүеннән инде реакция булган. Bir aydır bütün Tatar gazitelleri, jurnalları şoğuşu turgan, nekrologlar yazar, türlü makaleler, xatlar, türlü jibden kile Varşavadan, Helsinki, İstanbul, Çita, Sinzyan, bütün jibden şu kaygıga ortaklaşıp xatlar kileler. Kazanda нәрсә була? Шул күмү көнендә 4 апрельдә бер Харьков ябып булган ди, беркем укымаган мәктәпләрдә, кем укыган яки кемнең китаплары эшләгән, шуларны тәнкыйтьләр дип каты, чөнки милли кайгысы белән бер дә уртаклашмаганнар бу кешеләр дип. Шагыйрь вафатыннан соң шулай ук Тукай фондын ачабыз, стипендиясын ясыйбыз дип бик күп сөйлиләр. Әмма бернинди эшләр бармый, сөйләүләр генә. Шулай ук Габдулла Тукай каберенә бер яңа матур итеп таш, зур таш куярга дип уйлыйлар. Әмма 1, 2, 3, 4 ел үтә, таш һаман да куелмый. Моны ел саен гәҗитләрдә язалар. Тукай еллаган үткәргәндә нишләптер кабере буш. 1 ел үтү белән тәртипсезлектә кабер саклана дип языла һәм бу расходится инде практика һәм сөйләүләре гәҗитләрдә. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Беренче елда шулай ук яңа практикалар килә. Бу кабер янында җыелу һәм дога кылу. Тукай вафатыннан соң 1 ел үтү белән Мөхәммәд Зариф Амирхан һәм Апанай мәчетенең мулласы Касымия мәдрәсәсендә укыткан хәзер исемләндем. Алар бергә җыелып дога кылалар Тукайга һәм бу ел саен кабатлана торган бер практика була. Аннары совет чорында үзгәрә. Нәрсә барлыкка килә, әйтермен соңра. Шулай гәҗитләрдә бик еш язалар, әйдәгез кабер ташын куйыйк, ничек кабер ташсыз тора дип, һәм акча җыеп башкалар бөтен җирдә Рәсәй, Минча Тукайны искә алып кичәләр. Барлыкка килә, күбрәк мәктәпләрдә оештыралар, аларны һәм акча җыялар. У җыйган акчаларны Казанга җибәреп, шул таш торгызырга дип җибәрәләр. Әмма таш һаман да юк. 1914 елда шул гәҗиттә язылган пороховой ягыннан бер оста
таш остасы булган иде, Мәкәрҗәдән алып килгән ташны һәм ул ташны куймакчы иде Тукай каберенә, әмма шулай ук кабер куелмаган иде. Нишләп әйтеп алмыйм, дөресен әйткәндә, берәр нинди гипотеза гына булса, һәм кайчан куелган иде ул кабер ташы, әлеге вакытта билгеле түгел. 30-нчы еллар ахырында без беләбез, таш куелган иде, һәм ул ташта гарәп графикасы да язылган иде. Инде 40-нчы елларда фотосурәте дә бар. Менә монда Тукай энциклопедиясе бар, теге залның башында өстәлдә, һәм анда фотолар шул кабернең 46-нчы һәм 56-нчы елдан соң ясалган 2 фото бар. Кайчан куелган таш билгеле түгел, шул 13-нчы елдан соң, 17-нче елда да куелмаган иде, шул 30-нчы еллар ахырына кадәр менә шул период эчендә куелгандыр, кайчан билгеле түгел, бәлки шул гарәп графикасында язылган вакыт 20-нче ахырына кадәр куелган иде ул таш, белмим, әйтә алмыйм, чөнки хәзердә безләргә гарәп графикасы белән язылган ул ташта бәлки 20-нче елларда бу таш куелгандыр. Нинди үзгәрешләр кичерә инде. Нишләп бу таш кую мәсьәләсе минемчә бик мөһим иде татар җәмгыятенә. Бер яктан, без әйтәбез 20-нче гасыр башында татар халыгының, татар милләт үз аны арта бара һәм шул националь идентичность ягыннан карасак, милләткә кирәк иде танылган шәхесләр һәм хәтер урыннар. Һәм минемчә шундый хәтер урын буларак, бу иске татар зираты була, чөнки анда танылган шәхесләр күмелгән, Габдулла Тукай, Шәһәбетдин Марҗан, Салих Сайдашев, Марсель Сәлимҗан хәзерге вакытта шундый тарихи урын, хәтер урыны буларак танылган инде. Һәм формалаша башлаган, милләт буларак формалаша башлаганда, әлбәттә шундый урыннар һәм шәхесләр кирәк иде. Һәм минемчә бу запрос времени буларак булган инде. Һәм шулай Уильям Уорнер турында сөйләсе килә, ул антрополог Америкадан, һәм аның «Живые и мертвые» китабы бар. Һәм ул үз китабында яза, зират 2 төрле була дип. Беренчесе тарихи урын буларак, һәм иске татар зираты турында тарихи урын буларак әйтелде инде. Икенче зиратларның бу действующий күмәләр хәзерге вакытта. Һәм без беләбез, иске татар зиратында хәзерге вакытта күмәләр, но в исключительных случаях туганнар булса, шул аларның кабере янына күмәләр дип. Һәм минемчә 20-нче гасырда менә бу үзгәреш була, тарихи урынына, тарихи зиратына әверелә. Тагын нишләп Габдулла Тукайның каберенә шул таш куярга кирәк иде? Монда тагын Уорнерга мөрәҗәгать итәм, чөнки кеше яши. Бер материаль физика бабочка бар. Үлгәч, кеше юк кебек. Һәм менә аны җирләгән җирне билгеләсе килә. Шуңа күрә кеше таш куя, чатылган куя. Һәм монда тагын Габдулла Тукайның бөеклеге дип, бу милли шагыйрь дип, аңа тагын зур таш куярга кирәк дип кеше сөйләшеп йөри. Ярар, таш куелган, димәк, бу 30-нчы еллар ахырында һәм 46-нчы елда 60 ел Тукай тууына һәм бу юбилейны шул зурлап үткәрәләр. Мәскәүдән күп кунак киләләр һәм 46-нчы елларда бу таш каберен яңарталар. Һәм барлыкка килә билгеле гәҗитләрдән, журналлардан укып була яңа практика.
bu dini praktikalar түгел. Совет чорында шәшәкләр белән килеп, кабер өстенә кую һәм шулай шигырьләр уку. Шагыйрьләр Татарстан шагыйрьләре җыелалар һәм кабер янында шигырьләр Тукайга багышлап укыйлар. Бу практика ел саен кабатлана бара һәм хәзерге вакытта шулай саклана һәм дини гадәтләр белән тагын бергә катнаш була хәзерге вакытта. Аннары 56-нчы елда бик кызык әйбер чыга. Яңа таш куялар. Габдулла Тукай каберенә кара төстә обелиск, барельеф, портрет Тукай портреты барлыкка килә һәм күргәнебезчә ике графикада кириллица һәм гарәп графикасы. Шуңа күрә мин иске таш бәлки шул яңалык килгәнче ясалган иде, чөнки бер графикада гына ясалган иде. Шул ташны 56-нчы елда куялар, 70 ел Тукайга булганда аны тууына һәм шулай ук зур тантаналы бер ачылыш була. Яңаша туганда куялар, әмма 2011 елда ачыла. Яңа таш куйганда ул кабердә, димәк, таш астында һәм кабер өстендә плита бар. Һәм ул плита Мария Андреевна Толстая кабереннән алынган 19-нчы гасырдан булган бер плита. Аны старообрядческий, физический, бәлки икенче зиратыннан алып килеп, Тукай каберенә основа буларак аны салалар. Бу 2011 елда ачыклана һәм шау-шу килә, гәҗитләрдә, журналларда язалар, тәнкыйтьләр һәм безнең тарихын КФУда бар тарихчы Светлана Юрьевна Малышева һәм аның әйтүенчә, бу шул совет чорында совет культураның прагматик характерын тасвирлый, чөнки без беләбез, 50-нчы елларда яңа итләр төзиләр, юллар һәм зират булган җирләрне бетерәләр һәм бу плита әйбәт таш, аны кулланып була һәм шуңа күрә яңа эшкә кертәләр. Бу совет чорының шул утилитар, прагматик бер характеристикасы була. Һәм менә 2011 елда бу ташны кабер ташын тагын да зурлыйлар. Шундый копия кебек, но зуррак куялар Тукай каберенә. Шулай ук нәрсә совет чорында Тукай кабере турында әйтеп була. Ел саен шулай үткәрелә совет чорында граждан дини булмаган инде искә тоту практикалар, Тукайны искә тоту практикалары, бу чәчәкләр салу, шигырьләр уку, җыю һәм бу практикалар берләштерә, димәк, җәмгыятьне. Әмма бәлки сезнең күз алдыгызда шундый идеаль картина, менә кабер, аны зурлыйлар, тәртиптә тоталар, бик әйбәт. Әмма 73-нче елда бер мәкалә безнең гәҗитләрдә очрый, анда языла. Тукайның еллыгына килгән кешеләр күрәләр, димәк, зират тәртипсезлектә, бөтен җирне үлән баскан, юллар юк, буяга шешәләр, бөтен җирдә яталар, кайбер ташлар җимерелгән һәм шулай язылган 35-нче мәктәпнең укучылары, хулиганнар дип, алар бер көнне шул зираттан йөгереп чыкканда ташларны җимергәннәр дип. Аннары 36-нчы елда шулай ук язалар, кемдер аташкан дип зиратта һәм Габдулла Тукайның ташында пуля эзләре калган. Димәк, бер яктан без әйтәбез, бу хәтер урын, бу символик, шундый изге кебек урын, әмма шунда яшәгән кайбер кешеләр, зиратта булган кешеләр шулай уйламаганнар, алар өчен шул бер
турын демек. Һәм үзгәрешләр перестройка вакытында килә. Әйткәнемчә, шул граждан практикалар белән дини практикалар тагын барлыкка килә. Җыелышып кешеләр дога кылалар, Коръән укыйлар һәм шулай ук чәчәкләр салып шигырьләр укыйлар. Монда совет чорында һәм совет чорына кадәр булган практикалар бергә баралар. Тагын әйтергә онытканмын, Габдулла Тукай үлеменнән соң шулай ук чит җирләрдән килгән татарлар, алар мәчеткә керәләр, инде базарга баралар һәм шулай татар зиратына, Тукай каберенә һәм билгеле менә бер шундый кеше барып, дога кылып, Тукай каберенә гәҗиткә яза, димәк, күпме ай, 3 ай үткәч, Тукайны җирләгәч, аның каберендә бер кеше булмаган ди, тәртипсезлек, анда венокның чыбыклары ята, беркем карамаган. Һәм шулай тагын билгеле, кайбер татар кешесе Казанга килеп, Тукай каберенә бара. Бу берләштерә торган татар халкының бер шәхес димәк. Тагын әйтәсем килә иде, кабер янына килмәсәләр, тагын нинди практикалар булганнар. Әлбәттә, кичәләргә җыелу, Тукайны искә төшерү, нишләгәннәр кичәләрдә Тукайның тормышы турында, аның иҗаты турында, совет чорында карасак, анда 30-нчы елларда бигрәк тә Тукай иҗатына дөрес интерпретация бирү турында сүз бара, чөнки ул дини кеше булмаган дип, ул шундый борец с царским произволом, духовенством и капиталистами шулайрак күрсәтелә Тукай совет чорында. Һәм билгеле шундый кичәләр мәктәпләрдә, төрле заводларда үткәрелә. Әлеге вакытта мин таба алмадым. Михаллы предприятиедә, бәлки Яңа Татар бистәдә, мәктәпләрдә шундый кичәләр узганмы, юкмы, узмыйча булмагандыр, чөнки монда татар кешесе бик күп яшәгән, әлбәттә булгандыр, әмма гәҗитләргә эләкмәгән бер вакыйга, бәлки моны шул хатирәләрдән эзләргә кирәк. Әлеге вакытта таба алмадым, но әмма шундый практикалар әлбәттә булган. Тагын нәрсә әйтәсем килә иде, Яңа Татар бистәсе турында. Әлбәттә, бу шундый интеллектуаль бер үзәге, дини үзәге, промышленный сәнәгать үзәге, мәгърифәтчелек үзәге һәм шулай бу хәтер урынына хәтер урыны буларак була, чөнки монда Иске Таш мәчете дә бар. Бу Иске Таш шул халык уйлавынча 1552 елда Казанны алынган вакыйгага багышлап ясалган мәчет һәм шул бер мемориал кебек 19-нчы гасыр башына килгән һәм шулай ук Иске Татар зираты икәнемчә шул бер хәтер урыны һәм минемчә менә Яңа Татар бистә шундый хәтер урынына әверелсә әйбәт булыр иде һәм шулай ук кеше тартылса шул якка менә шундый минем уйлауларым бар һәм сезнең белән уртаклаштым. Бәлки миңа сораулар бар. Сораулар юк, да?
Мин бик кыска сөйләшергә тырыштым. Бик кызык булды, рәхмәт Бикзат. Yok, sıralar әлбәттә күп bu тема буенча. Менә Тукайның bu материаллар практикасының тәҗрибәләре, алар башка язучыларга күчкәнме, юкмы, Тукайның кебек һәр ел саен дога бару мәсьәләсен башында. Шулай башка язучыларга йөргәннәр микән? Шулай зурлап йөрмәгәннәр дип беләм. Муса Җәлилне шулай зурлаганнар, әмма аңа багышлап икенче төрле практикалар, чөнки Совет чорында күбрәк популяр булган кеше һәм Яңа бистә зиратынан шулай йөреп, Тукайның исталу практикаларын ашкан. Мәсәлән, белән Камал театрлар, Марсель Салимҗановка йөриләр. Бу шундый Зур рәсми чара кебек түгел. Һәм шулай гәҗилләрдә шулкадәр күп язган Кая Тукайның кабер ташлары китә? Мин былтыр күргән идем, мастерской янында тарайды, 2 ел элек тарайды. Иске ташлары, шулай просто тарайды. Кая китә уларсы? Менә синең фикереңчә, белгеч буларак, бу ташлар белән, әгәр дә без белсәк, аларны нишләтергә кирәк? Югы бу тарайды. Музейга, Тукай музейга. Яки аны переработка, яки музейга или берәр арт-объект буларак. Һәм менә тагын бер кызык факт, әйтергә онытканмын, башта кеше бит зиратка йөри, аннары 50нче елларда һәйкәлләр куялар. Һәм Казанда 2 һәйкәл барлыкка кирәк. Куйбышев мәйданында һәм опера театры янында. Һәм минем уйлавымча, башта кеше зиратка йөри, һәм аннары һәйкәлләр шәһәргә чыга. Һәм хәзер зиратка йөрергә кирәкми. Һәм бу һәйкәлләр кабер ташы кебек шәһәргә чыга. Шәһәр кимлеге. Ярый, рәхмәт. Сау ol. Дәвам итәбез, рәхмәт.